спектакльга инде билетлар юк. Алар барысы да сатылып беткән. Һәм киләсе спектакль сезнең Микулай булачак. Шулай бит? Октябрь аенда. Шулайрак дип торабыз, ләкин Микулай алдыннан ялгышмасам, ул әле өйләнмәгән спектаклен. Әле шулай ук тамаша кылабыз Казанда. Сезне күрәчәкбез әле бүген генә түгел. Бүген генә түгел, безне һәр вакыт күрәсез, әгәр дә Әлмәткә килсәгез, көн саен күрергә мөмкин. Шилегегез бар. Рәхмәт. Һәм инде Казан тамашачысы белән Әлмәт тамашачысының аермасы нәрсәдә? Рәхәтмесез була утырып торабыз сезгә. Нинди булсак та яраталар, безгә ничектер тәнкыйть күзлегеннән карамыйлардыр дип уйлыйм. Ә Казанда анда ничектер башкарак төрле тамашачы. Шуңа күрә Казанда да безне әлбәттә яраталар. Шулай бит? Без әле чыгыш ясамадык, безнең менә бу әңгәмә спектакль алдыннан. Шуңа күрә ничек кабул итүләрен, Казан тамашачы нинди икәнлеген без бүген генә спектакльдән соң аңлаячакбыз. Әмма дә ләкин бик кунакчыл, киң күңелле, зәвыклы, игътибарлы, әхлаклы, тагын нинди тамашачы дип ышанып калабыз. Киләсе сорау: ничәнче елда Шекспирны уйнаудан туктарлар микән? Бу сорауга Илмир җавап бирә. Шекспирны ул бит шуңа күрә Шекспир актуаль әйбернең менә гомумән классика нәрсә ул? Классиканың вакыт чамалыгы юк. Башы да, азагы да юк. Шуңа күрә ниндидер киртәләр, вакыт киртәләре куеп булмый. Пока ул актуаль, ә классика әйбер ул һәр көнне актуаль, ул яшәячәк. Рәхмәт. Спектакль вакытында сәхнә артында ниләр белән шөгыльләнәсез сез? Илмир. Спектакль алдыннан һәрбер кеше үз роленә керә дип уйлыйм инде мин, кемдер сүзләрен кабатлый, эченнән уйлап йөри. Ну, күп кеше. Калганнары нишләй? Калганнары үзләрендә уверен икән. Мен калса ул үзләренә уверен булса эшләмиләр. Хәзер Ләйсән җавап бирәчәк, ни өчен дигәндә, һәрбер кеше үзенчә нәрсә беләндер мауга. Менә Ләйсәнгә килгәндә, хәзер микрофонны аңа бирәм. Ул Ләйсәнгә спектакль алдыннан берәр сәгать гомумән якын килеп булмый. Ул колакларында наушник нәрсә тыгнаганын мин белмим. Ул үзенчә роленә әзерләнә. Әзерлек бара, ничектер һәрбер кеше игътибарын каядыр читкә юнәлтми. Шуның белән аерыладыр ул профессиональ артист һәм аның әзерләнүе спектакль алдыннан. Мин былай дип әйтермен, мәсәлән, һәр спектакльгә үзеңчә әзерләнәсең инде ул. Мин һәр спектакльгә алай әзерләнмим наушникларда музыка тыңлап. Ләкин мин яратам, көлмәгез. Мин яратам спектакль башыннан сәхнәне тотып карарга, ничектер. Энергия туплыйм кебек үземә. Менә шулайрак. Спектакль вакытында текстны онытсагыз нишлисез? Сезнең берәнди кызык вакыйгалар булганы бармы? Бу спектакль вакытында текстны онытып, бик кызык кына бу ситуациядән чыгарга безнең Динар бик оста. Ул спектакль вакытында берәр сүзен онытса, аның янәшәсендәге партнер минем бик еш андый хәлдә калганым бар Динар белән, һәм мин бу ситуацияны бик авыр ситуация дип әйтмәс идем. Миңа киресенчә кызык, без бер-беребезнең күзләребезгә карашабыз да, мин аның нәрсә әйтәсен белеп, аңа уже җавап әзерләп куям. Мин әле генә синең алдан җавап бирмәкчiyim. Без бит профессионал артистлар, безгә текст оныту гомумән ярамый һәм без Ярамый белән онытасыз, моның аермасы бар бит. Ну, минем онытканым юк бит. Әгәр дә мин онытам икән, димәк ул көнне ул шулай тиеш булган. Ну, булганы бар андый хәлләре. Ничектер ул менә сәхнә шундый сихри әйбер, каяндыр гомумән менә бер мисал гына китереп китәм. Әгәр дә авырыйсың икән, температура, менә сәхнәгә атлавың була, ул ниндидер менә аңлатып бетерә алмаслык каяндыр көч килә, температураң гомумән тотыла, кеше терелә, белгән сүзләрен каядыр юкка чыгу мөмкин, шуннан каяндыр икенче яктан нәрсәдер икенче ярдәм килә. Ул шуның белән кызык театр тормышы, сәхнә язмышы.
Рәхмәт җавабыгыз өчен. Киләсе сорау кызларга. Нинди музыка уен коралында уйнарга өйрәнер идегез, яки нервы кылларында уйнавы җиңелрәкме? Ой, минем бәләкәй чактан ук теләгем бар иде өйрәнергә берәр уен коралында, ләкин без музыкаль мәктәптән ерак яшәү сәбәпле мине бирмәделәр музыкаль мәктәпкә. Ну, мин болай уйнарга теләр идем. Фортепианода миңа калса ул шундый базовый инструмент. Һәм гомумән яратам мин ул инструментны, ничектер күңелемә якын. Ә болай үзем мин әз генә кастанетларда уйнап маташам, өйрәнәм әлбәттә. Бу кыен, чөнки ул безнең якларга бик хас нәрсә түгел һәм материал табырга, ниндидер дәресләр табырга кыенрак. Ләкин нервыда уйнауның да рәхәте бар. Рәхмәт. Мин баянда уйнарга өйрәнер идем һәм бүгенге көндә аның өстендә эшлим. Һәм нервыга килгәндә, нервда уйнарга яратам дип әйтә алмыйм инде. Гомумән конфликтлар яратмыйм дип әйтер идем. Үзеннән үзе шулай килеп чыга инде ул уйналыла кайвакыт. Махсус түгел, шулай килеп чыга. Рәхмәт. Сезнең бит инде театрыгызда режиссерлар һаман үзгәреп тора дип әйтик име. Һәм менә режиссер кем ул? Деспотмы ул яки демократмы? Демократ белән деспот сүзенең төшенчәсен аңласам иде мин. Режиссер ул режиссер. Ул инде менә бу без уйнаган спектакльне, ул спектакльнең әнисе. Шулай дип әйтим әле, ул тудырган кеше. Деспот та дөресен деспот. Мин болай әйтер идем, режиссер беренче чиратта минем үзем өчен режиссермы ул, актермы ул, язучымы, урамда сатучымы, кем булуына карамастан иң беренче чиратта кеше. Һәрбер кеше үз эшен белеп, кешелекле булып, кеше икәнен онытмыйча эшләсә, барда яхшы булыр. Рәхмәт. Киләсе сорау егетләргә. Спектакль беткәч, тамашачы алдына бит инде баш ияргә чыгасыз, име бит? Есть ощущение да я на коне? Минем өчен юк, нигәдер. Мин алай дип уйламыйм. Ну, үземнең эшемне эшләдем дигән генә уй килеп ала, менә шундый гына. Булай на коне минем өчен юк. Слишком возвышенно дигән төшенчә минем өчен. Юк, мин Илмир белән килешәм, ул андай дигән ничектер, о, яна коне дигән хис белән чыкмыйсың, ә ниндидер менә җиңеллек хисе бар. О, я слез с коня кебек теге менә булай. Как будто после скачек просто освободился. И такая шундый рәхәтлек, менә ул әйбер бар. А на коне это во время спектакля. Рәхмәт. Урыс театрының үз юлы бар. Әлмәт театры кая бара? А рус театрын кая бара? Юлы каяның. Юнәлешен. Шуннан аннары инде айырып мин әйтәчәкмен Әлмәт театры. Үзенең стиле, үзенең теле, менә Әлмәт театры кая бара? Дөресен әйткәндә бик сорауны гына бетермәдем, тырышырмын җавап бирергә. Ну, Әлмәт театрының үз шулай ук үз стиле бар. Әлмәт театры гомумән киңлекләр дәрьясын кичә. Безнең ниндидер бер юнәлеш юк. Шуңа күрә без бәхетле театр. Без ниндидер театрларны аерып әйтәсем килми, теге бер юнәлеш кенә сайладык һәм көнбатышка яисә көнчыгышка гына барабыз дип әйтеп булмыйм. Шуның белән киң кырлы театрбыз. Безнең юнәлешләр шикләнмәгән. Рәхмәт. Ничек уйлыйсыз, хезмәт хакын аласы көнне кассада акча булмаса, сезгә нәрсә белән түләрләр иде? Алкышлар белән түләрләр иде. Һәм без каршы булмас идек. Дөресен генә әйткәндә, без бит ул артист кеше, ул акчаны татымый да, сизми дә дисәм дә әзрәк дөрес булыр. Шуңа күрә без шул матур сүзләргә, ниндидер игътибарга, алкышларга алданып диясем килми, сөенеп, шуның белән ләззәтләнеп яшибез. Кыш көне аюның йокысы качса, ул өнендә нәрсә эшләр микән?
Менә кышның уртасы аю уяна. Нинди сорау шундый җавап. Әлмәт театрының спектакльнең карары инде. Рәхмәт. Кайсы хайван мөселманнарны якын итә микән? Дуңгыз. Чөнки мөселманнар дуңгызны кабул итмәй, ә дуңгызлар ул бит һәрвакыт җавапсыз мәхәббәт ничектер теге. Пушкин шулай дигән бит. Мы любим тех, кто нас не ценит или не любит. Да, поэтому молодец, Эльмир. Мин әле тавыкта йөридем. Рәхмәт. Сезнең театр белән Мәскәүдә бит менә нация театры бар. Әмма һәм сезнең театр белән Мәскәүдә МХАТ бар, Вахтанг. нация театры бар. Театр нация. Театр нация һәм менә Әлмәт театры арасында нинди параллель үткәреп була? Театр нацияда да ялгышмасам, төп режиссер юк. Алар һәрвакыт эксперимент юлында. Юк, ансы билгеле, охшаш яклар, параллель, теге мин шуңа күрә. Алар да һәрвакыт ниндидер яңалыкта, эзләнүдә, профессионал спектакльләр чыгаруда, шәп артистлар белән параллель. Һәм әйе, дөрес әйтә Ләйләгөл. Безнең уртак хезмәтләребез бар. Без алар белән фестивальдә очрашабыз. Шуңа күрә тәңгәлекләр, параллельләр күп. Әлмәт театры ничәнче елда оеша? Эльмир. Шуны әйтәсе килә, безнең театрыбызга 78нче сезонын ачабыз. Шуның белән 2002дән 78не алып, үзегез нәтиҗә чыгарыгыз инде, яме? Мин беләм, сез беләсезме? Миңа шунысы кызык. 45нче 40 44нче ел 1944 елда барлыкка килә Әлмәт театры. Тамашачыларга зур рәхмәт. Нишләп зәңгәр шәлнең шәле зәңгәр микән? Кызыл манга дидиндар, әфәнде. Чөнки зәңгәр төс, ул күк төсе, ул ниндидер чисталык, ак белән зәңгәр, тынычлык, бәлки мәхәббәт хисседер. Гомумән менә күп кешенең бит ул яраткан төсен сораганда зәңгәр диләр. Ничектер аңлатып булмый ни өчендер. Менә шәхсән минем үземнең зәңгәр төс ярата идем мин бу яшькә кадәр. Кәрим Тинчурин шулай язган, шулай теләгән. Башкаларның җаваплары юкмы? Илмир? Миндә Динар белән ничектер уртак фикердә, чөнки ул чисталык төсе, сафлык. Инде Рәхмәт. шулык җавап. Күк Рәхмәт. төсе зәңгәр. Йолдызлык ширеннән ничек котылырга микән? Сезнең киңәшләрегез? Аның белән башта ширләргә иде әле. Шуннан соң кытыл юк ягында сез. Әлбәттә. Гомумән, менә әгәр дә бу төшенчәгә килсәк, без аның шишмә башын ачыкларга тиешбез. Нәрсә ул гомумән йолдыз шире? Ул бит һәрбер кеше өчен үзенчә. Әгәр дә без ачыклык кертсәк, мин инде сезгә түгел аның котылу ягында әйтә алам, һәм гомумән ул әйбер турында. Аны бит төрле кеше төрлечә аңлый. Кай вакыт мин мәсәлән ялгыш кына кемнедер күрмичә, исәнләшмичә китәм икән, ул уйлый, фикере йөртә, ул кемгәдер әйтә, ул йолдыз ширбән. Ул бит һәрбер кешенең субъектив карашы. Шуңа күрә субъектив әйберне ничектер түгел җаваплар белән ачыклап һәм киңәшләр биреп булмый. Йолдызлык шире миңа калса ул элегрәк булгандыр. Бүгенге көндә мин теге алай йолдызлык шире белән ширләүчеләрне белмим, хәтерләмим. Хәзер бит ничектер кешеләр дә тигез, бер тигез дәрәҗәдә барысы да. Элек ул бәлки йолдызларның дип әйтик инде санаулы булуы белән бәйле булгандыр. Бүген без бик күп һәм йолдызлык шире белән ширләсәң дә, ширләмәсәң дә синең ширләвеңне күрмәскә дә мөмкиндер. Шуңа күрә. Рәхмәт. Кайсы җырчы 90нчы елларда Кызыл чәчәкләр
турындагы җыры белән барлык үтүкләрдән яңгыраган иде. Айдар Галимовтың Кызыл розалар, Ие, бик дөрес. Үрдәкләр нинди бию биергә ярата? үрдәкләр. Тегенче тин. Танец маленьких утят, ну шул бит кичкенә дрес. Микрофонга әйт, пожалуйста. Ишетсен бөтен галәм Татарстан. Үрдәкләр кечкенә үрдәкләр биюен биергә ярата. Рәхмәт. Озын чәчле хатын кызның тарагын урлаган малайның исеме ничек? Илмир. Апош. Ул малай әкиятдә исемләп бире тасвирланмый, ул карак малай, шул әнисенең улы суанасының алтын тараган урлаган малай булып кына язылган. Бик дөрес. Сезнең театрда спектакль алдыннан вокалга бик зур игътибар бирелә дигән мәгълүмат укыдым мин. Хәзер инде шул сәбәптән мин сезне әзрәк сынап карыйм. Хәзер мин сезгә урыс телендә, урыс телендә Җырлап татар күрсәт. җырларын укыячакмын. Әйе. Әйме? Сезгә инде аны тәрҗемә итеп, җырлап биреп күрсәтергә кирәк һәм җырның исемен һәм аның башкаручысын әйтергә кирәк булачак. Гомумән, дөресен генә әйткәндә, безнең театрда вокал гына түгел, безнең шулай ук вокал белән бию дә. Шуңа күрә сез безгә бию хәрәкәтләре күрсәтсәгез дә, без бик шатланып, сезнең бию хәрәкәтләреннән Мин бит артист түгел, сез биеп күрсәтсәгез генә Ри- инде мастер-класс күрсәтеп. безнең Резидә гомумән аның шундый бер сәләтле ягы бар. Ул тәрҗемә эшләр белән дә шөгыльләнә. Шуңа күрә бу вазифада безгә ниндидер авырлыклар туыр дип уйламыйм. Сезнең бит әле сезнең арагызда рэп җырлаучы егет тә бар, ялгышмасам. Шулай Ул бит? Илмир. Димәк, сез әзер, мин башлыйм. Ведь проходит жизнь шальная в ожидании тебя. На столе чай остывает, Салкын а ты чәй. снова не моя. Җырлап та бирергә кирәк инде. Кушымтасын гына җырлап. Өстәлдә ялгыз чынаяк, чәйе суынып беткән. Ялгыз чәйнең дә тәме юк, эчмәдем синсез иркәм. Гомерем шулай узар мәгел, сине генә көтеп. Ялгызым өстәл янында суынган чәйләр эчеп. Афәрин, рәхмәт. Икенче җыр. Он не может быть для других, он рожден лишь для меня. Не кради его у меня, оставь мне его, ночная улица. Ул ятныкы була алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдырчы төнге урам, калдырчы төнге урам. Кем башкара? Әлфинә Әсхәмова. Ярый, давай итик. Не говори тяжелых слов, не говори. Мин белмим аны. Әйтмәсин, авыр сүз әйтмәсин, йөрәк бит булай да яралы. Кем башкара аны? Иң беренчеләрдән булып кем башкарды ул җырны? Юк, башта аны Фәдис җырлаганда. Мин Асаф Алиев җырламаганмын. Асаф Алиев. Әйе, шул. Фәдис дисез бит. Соңгы җыр. Только ты позови меня. За тобой я выйду на главную дорогу. Чувства, которые испытывали к тебе, будут звучать в этой песне. Мин ике сүзен генә беләм. Сезнең генә җырлайын. Шакыргына мине, чыгам зур юлларга. Сиңа булган хисләремне ләйсән. Менә шул җыр. Кем башкара? Рахматуллин. Һәм тагын бер җыр. Люби меня с тоской, люби меня с моими ошибками. Я же тебе объясняю, ведь я люблю тебя.
Yok, инде ничек инде? Люби меня с моей тоской. Люби меня с моими ошибками. Я ведь тебе объясняю, ведь я люблю тебя. Сіз Динар бәлки не сильныйдыр, а менә Резидә Ишеткәнем юк бугай бу җырымны. тагын бер тапкыр. Резидә, бөтен өмет сездә генә. Люби меня с моей тоской, люби меня с моими ошибками. Я ведь тебе объясняю, ведь я люблю тебя. Сез инде аны әйтеп киткән идегез. Сез аралаш. Резидә, сез аны әйткән идегез бит инде. Әйе. Сез аны җырлап та бирдегез. Сез аны җырлап та бирдегез әз генә. Ну, әйдәгез әзрәк булышам, менә ул дагы җырчының җыры ул. Люби меня с моими... Ну, җырлап та биргез. Юк, менә әле генә Динар әйтте, җырлап та бирегез инде. Ну, җырладыгыз бит әле генә. Фотоларым белән. Ну, җыр. Шулай җыр. Помощь зала. Юк, шулайдыр, күйенчек саңа ярата. Кызыл җырны белмибез. Я югыланды җыр. Җыр язмаганнар алар. Юк, бу шулай ук Ринат Рәхмәтуллинның Сагышларың белән ярат мине дигән җыры. Аның көе Ринат Рәхмәтуллин. юк, аның Без бит моңлы артистлар, моңлы театр, без көйсез җырлар тыңламыйбыз. Көйсез җырлар ул фәкать шигырьләргә үрелә, ә сез музыкаль бәйгә дидегез. шуңа күрә әйтәм, сезне сынап карыйм. Ну без бит сразу әйттек андый җыр юк дип. Ну, Юк, бар ул шундый җыр. Ну, мин дә шулай дип уйлыйм. Ну, сез теге ярар, әйтәгез, мин җырлап китим дип уйлыйм. Аның көе аның Сагышларың белән ярат мине, аталарың белән ярат мине. Мин бит сиңа аңлатам. Мин бит сине яратам. ну как мы Җыры такое бар иде, могли Ринат. пропустить? Рәхмәтуллинның. Так что Ну, кайткач обязательно. Бу- Иң беренче максат шул җырны менә тыңлаячак. Казаннан Әлмәткә чыгып киткәндә тыңлый торган җырлар бит ул. Теге озын юлларда барганда, теге. Нәрсә теге? Ну, О чем вы подумали? а песни Рената Юлларда Рәхмәтуллина. барганда. Ну кто чем занимается юлда? Илһамланып тыңлап бару дип әйтер идем. Әйтүем иде. Ярый, рәхмәт. Үзегезнең һөнәрегезнең җәмгыять өчен мөһим дип саныйсызмы? Үзегезнең һөнәрегезне. Әлбәттә. Менә безнең инде әзрәк юмористик юнәлештә тапшыруыбыз, очрашуыбыз булса да, безнең фикерне туплап җиткереп булмый бит. Бүгенге менә ниндидер авыр яңалыклар, авырлыклар, тормыш гомумән алганда ул бит җиңел түгел. Һәрвакыт ниндидер авырлыклардан, киртәләрдән тора торган тормыш. Бездә булмасак, менә бу бездә ничектер халык күңеленә ниндидер ям өстәмәсәк, тагын кем, тагын нәрсә. Шуңа күрә бу бик мөһим. Рәхмәт. Илмир, сез нәрсә дип әйтер идегез бу сорауга? Кешеләрнең күңелләрен юатырга кирәк дип саныйм үзебезнең эшне. Шулай. Кызлар, сезнең җавапларыгыз бармы? Белмим, бу бик авыр сорау һәм аңа ничектер җавап та бирәсе килми кебек. Ну, менә соңгы вакыйгалар белән бәйле соңгы вакыйгаларга кайтсак, ничектер бөтен эшләгән эшләреңнең мәгънәсе юкка чыгадыр кебек миңа. Как будто все не имеет смысла, да. Ярый,
Киләсе сорау, шундый акыллы булыр өчен нинди китаплар укырга кирәк? Менә Любой. Китаплар, нинди китаплар телисең, шул китапларны укырга кирәк. Миңа калса, китап укып кына кеше акыллы була алмый. Әлбәттә, китап ул кемдер өчен ял, кемдер өчен ниндидер яңалык эзләү способы, ничек була, чарасы гына. Мин килешәм, теге китап укып кына акыл ягы тулыланды, акыллы булдың дигән сүз түгел. Ну, шулай ук ансыз да түгел. Гомумән, менә һәрвакыт мин мәни әйтә торган иде. Бала чакта, менә әтиәниләргә ялкауланмаска кирәк. Бала чакта теге йокылар алдына әкият укырга. Чөнки бала китапка мәхәббәте шунда иңә икән. Менә мисал өчен, мәсәлән, әни абыйга укый да һәрвакыт, минем абый гомумән теге китаплар укырга ярата. Миңа я вакыты тимәгәндер, я әкиятләр беткәндер теге. Мин менә китап, бала чакта китап укырга яратам дип әйтә алмыйдым. Мин ул мәхәббәт китапларга әле инде үсмер чакта гына барлыкка килде. менә артист кешегә бит инде ул китап уку һава кирәк кебек кирәк, әмма теге фикереңне, үзеңнең Мин аңладым. чтобы расширить свои Да, границы. границы. шикләрен- Менә соңгы арада нинди китапны менә рәхәтләнеп укып чыкканыгыз бар иде менә. Ул менә китапханәсенә кереп, туктале, мин сине күптәннән алырга. Юк, гомумән китаптан тыш без бит ул бит теге уку китап белән генә шикләнмәгән. Без теге пьесалар, сценарийлар, китаптан тыш безнең хәзер гаджетлар һәрберебезнең кулда. Без көненә ул Инстаграмның язуларын укып кына бер китап укыган кебек була. Шуңа күрә нинди китаплар? Төрле китаплар. Соңгы менә минем укыган китапларымның берсе ул Вторая жизнь Уве. Шул школьный программа күптән түгел ничектер менә мәктәптә безгә эләкмәгән. Мин менә укып карга булдым. Чайка по имени Ливингстон. Күп инде ул. Монда Илмир вообще ул көне-төне китаплардан башын күтәрми. Ярый, рәхмәт. Киләсе мәгълүмат, мин сезгә бер театр турында укыячакмын, сезгә инде әйтергә кирәк булачак, кайсы театр турында сүз бара. Татарстанның иң уңышлы танылган Әлмәт. коллективларының берсе Әлмәт театры иде. Мин Укып бирим инде зинһар. Әйе. Татарстанның иң уңышлы танылган коллективларының берсе. Бүген ул театр сәнгатенең иң катлаулы жанрлары, формалары һәм стильләренә егере җитәрлек профессионал труппасы булган тотрыклы заманча театр. Ул Әлмәт театры. Килүегез өчен зур рәхмәт. Беләне үзеңә бик зур рәхмәт. Менә инде мин ялгышмасам, бу безнең беренче очрашу. Шуңа күрә сезгә иҗади уңышлар, кызыклы сорауларыгыз тагын да арта барсын, тусын, иҗади уңышлар, очрашуларыгыз ешрак булсын. Һәм җылы менә шундый әңгәмәләр, илләрбез тыныч булсын. Бик зур Шулай рәхмәт булсын. чакырганыгыз өчен. Ноябрь айында да сезнең театрыгызны тагын бер тапкыр чакырырга телибез әле без. Ни сәбәптән? Сез бит зур гастрольләр белән киләсез бу ярты елда. Әллә без сезгә ошадыкмы микән дигән. Әлбәттә. Ярый, бик зур рәхмәт яма Сезгә һәрберегезгә. зур рәхмәт. Спектакльдә көтеп калабыз. Привет. Зур рәхмәт сезгә. Юмор нормально?